Бүгінгі күні біз Манзара спорт музыкаль премиясына бағышланған матбуғат конференциясына жиылдық. Һәм біздің қонақтарыбыз Шайхетдинов Халил Хамитович, Татарстан Республикасы спорт министрінің бірінші орынбасары, Шаймарданов Айдар Рафатович, Манзара премиясы генераль директоры, Муртазин Фидарис Феликсович, артист, Манзара музыка премиясы иесі, һәм Галимуллин Ранис, Манзара премиясы қатнашучысы. Матбуғат конференциясында біздің қонақтарыбызға сөз бергенше видеоны қарап өтейік. Глеб, включи, пожалуйста. Спортивная и музыкальная премия Манзара. Халил Хамитович, Манзара өтінде ол башланып кеткен еді бір кішінің дейді бір хобби рәвішіндерек, һәм ол қазіргі вақытта дәулет программасына да кіртілген. Бұл күресшілер үшін, қатнашушылар, ұйыштырушылар үшін нәрсені аңлата, нендей оланға статус бере? Шул хақта айтсаңыз. Hayırlı ekan, hürmetli bizning jurnalistlarimiz, chaqirgan yetdoshlar, kollegalar, do'stlar. Birinchidan shodman biz sizni ko'rishimiz bilan. Günler salqin bo'lsa da, ko'ngillarimiz жылы, o'ylarimiz bek zo'r, buyuk, masshtabli, shunga ko'ra biz mana bugun yig'ilishdik. Sport ham muzikal premiya Manzara proyektini o'tkaruv bo'yicha Shiratdagi topqir Durustanda 7 yil nazad 7 yillik Aydar Rafatovich Shaymardanov shunday proyektni o'tkara boshladi. Men uni nechikdir yigitlar kurashchilar orasida gana bildim u vaqtda, xaylab shunday zo'r bayga o'za. Shundan bilish hakikash, buning ishtaligin ham ma'nosini anglab, Durustanda bu bizning tatar kurashi uchun, kurashchilar uchun bek kerakli proyekt. Shundan so'ng endi mana rahmat aytasim kelamin Marag'ilishga Tatar kurash federatsiya raisi respublikaning ham endi mana biz ministrlik bilan Aydar Rafatovich bilan birlikda bu proyektni tog'ida kuchaytirga, zo'raytirga fikr qilindi. Bugungi kunda biz bu proyektni xoplaymiz ham mümkün bo'lgancha yordam etamiz. Bunda endi jilla bizning eng kuchli kurashchilar turli shaharlarning, turli rayonlarning savant batirlari,
Россия һәм дөнья күләм ярышларда җиңү алган көрәшчеләр. Монда кешеләрнең иң көчлесе. Без инде уртак авырлык сайлап алдык. Иң көчле көрәшчеләр безнең 130 килограммга кадәр. Анда көрәшәчәкләр. Ну, анда инде Айдар һәр елдан нәзәрәк тагын да үзгәртә. Кызыклырак ясый килә. Без инде бу ниндер көрәшче кешелене генә сайлап алу түгел, тамаша итәсебез килә. Татар көрәшенә игътибарны арттырасыбыз килә, тамашачыны кызыксындырасыбыз килә. Шуңа күрә төрле чаралар уйлыйбыз. Инде көрәшчеләр, чынлап көрәшчеләр өчен беренче кругта оттырган көрәшчегә дә без акчалата бүләк бирәбез. Беренче кругта оттырган көрәшче 10 мең сум акча ала, икенче әйләнештә оттырган көрәшче 20 мең. Баш инде җиңүче батыр безнең 100 мең күләмендәге акчага ия була. Икенче урынга 75, өченче урынга 50 һәм дүртенче урынга 25 мең күләмендә акчалата бүләк була. Моны безнең федерация рәисе Марат үзе хуплап, үзе ярдәм итте бу өлкәдә. Гомумән, монда инде акча гына бәйләнеп калмый. Бу манзара бәйгесен җиңү көрәшчеләргә ниндер бер дәрәҗә, мәртәбә ел башында, менә бу яңа ел бәйрәмнәреннән соң үзеңне формада тотып, әзерләнеп, үзеңне күрсәтә алу, үзенә бер ничектер зур мәгънәгә ия. Билгеле инде андары кайдандыр безнең Айдар ишетеп булган, Ранис бөтен көрәшчеләрне җиңәм дигән хәбәрне. Аңа да инде көндәш таптык бик көчле, әнә Туфатон Илмир белән икесен бергә көрәштерергә дип. Аларга Айдар үзе сөйләп китәр, анда инде аларга аерым спонсорлар. Гомумән бу көрәш бәйгесе. Кызыклы тамаша. Бездә монда ел башыннан ук татар көрәшенә игътибарны арттырып җибәргән. Ел дәврендә безнең ай саен бик күп ярышлар үткәрелә. Әмма ләкин менә безнең журналистларыбыз гомумән татар көрәшен яктырту бик әз бара. Кайсы гына чараны алма, кайсы гына канал алма, без анда сөйләбез инде Акбарс командасы, Рубин командасы сөйләбез, Уникс командасы, безнең үзебезнең йөзек кашы булган көрәшебезне яктырту әз. Бәлкем менә тамашачыларда соңгы вакытта йөри башлаулар мине сөендерә. Шуңа күрә бәлкем менә бу этәргеч бар дигән өмет белән бу проектны бик зур хуплыйбыз. Мин шанам бу проектның киләчәге якты, чөнки менә хәзер Айдар артыннан йөгереп йөриләр. Мөмкинме мин финанс ярдәмлеге күрсәтәм, мөмкинме мин үземнең өлешемне кертәм дип. Әгәр дә менә үзенең татар җанлы, татар көрәшен ярата торган кешеләр бүген әле бу проектны белмиләр һәм ярдәм итәргә мөмкинлекләре бар икән, менә тагын игълан итәм, андый мөмкинлекләр безнең бар. Алар беренчедән үзләрен таныталар, икенчедән инде үзенең өлешен кертә татар халкы өчен, татар көрәше өчен. Рәхмәт. Айдар, сезгә сүз быелгы манзараның нинди үзенчәлекләре булачак, нәрсәләр белән шаккаттырачаксыз? Быел без игътибар иттек көрәшчеләргә, менә Хәлил Хәмитович белән уртак фикергә килеп, бу инде әлбәттә иң беренче аларга бүләк әле моңарчы тарихта көрәшчеләргә шундай шоу форматында бер кругка, икенче кругка, аннан соң зур-зур бүләк куйганнары юк иде. Традицион рәвештә безнең чемпион поясы кала, ләкин теге көрәшнең төп казагы дип әйтгәндә, ул шулай ук көрәшчеләрдән тыш Ранис белән Илмирның көрәшүе. Ранис Галимуллин ул безнең бик күп кенә Татарстан чемпионатларын, Россия чемпионатларын отты. Илмир Тухватуллин шулай ук ниндидер яңа сулыш кертеп җибәрәсе килә нәкъ менә спорт юнәлешендә. Теге без инде 130 килограммлы көрәшчеләр дә безнең бик көчле состав. Әгәр дә алар спортчы тормышы битендә төрле хәлдән тора, шөгыльләнүләрдән, травмалардан, шуңа күрә әгәр дә барысы да тәртип кенә булганда, быелгы состав башка еллардагыдан бик күпкә көчлерәк дип әйтик. Артистлар составы турында инде алга таба федерация әйтеп узар, әлегә менә шушы. Рәхмәт. Ранис, бөтен көчендә җиңәм дигән сүз каян чыккан икән ул һәм бу кемнең инициативасы иде? Менә сезнең менә шулай индивидуаль дип әйтим инде көрәш. Хәерле көннәр. Бөтен көрәшчеләрне җиңәм дип без Лаиш командасында безнең үзебезнең группа бар. Анда безнең күп көрәшчеләр, шундай Муса Галлямов, Радик Салахов дигән көрәшчеләр. Мин алар белән көндә тарткалашып, алар белән көрәшеп, үз-үземне көч биреп, шулай итеп шөгыльләнеп, чемпионат Татарстанда һәм Россияны торырга насыйп булды.
Шуннан Айдар ишетеп, шулай итеп без Илмир белән безне шушы Манзара премиясына безне чакырдылар. Чакырулар өчен бик зур рәхмәт. Мин күптәннән Илмир Тухватуллин белән көрәшеп карыйсы килгән иде. Безнең аның белән беркайчан да көрәшкән юк. Иң көчле хәзерге вакытта 90 килода иң көчле көрәшчеләрнең берсе ул. Шул. Тагын индик Тагын шуны әйтеп узам, Ранис ул әле 130 килограммга да чыгып көрәшмәкче була. Мин анда күбесен җиңәргә мөмкин әле дип. Ләкин бүгенге көндә спонсорлар безнең финанс ягын табып, шулай итеп аның Илмир белән Тухватуллин белән икесен генә көрәштерергә теләгән икән, без инде шуңа күрә шушы калыпта әлегә калабыз. яхшы, рәхмәт. Һәм ул бит әле музыка премиясе дә нинди җырчылар булачак, кемнәр киләчәк, шулар хакында әйтеп китсәгез иде. Бедәрсез. Исәнмесез, хәерле көннәр. Манзара премиясе ул безнең спорт белән генә түгел, ул җыр белән дә бәйләнеп бара. Күп кенә артистларга сәхнәгә чыгып, үзен күрсәтеп, тагын бер тапкыр дип әйтик, премияга ия булырга мөмкинчелек бирә. Концерт Манзарада катнашып кына түгел, клиплар төшереп, Айдар Рәүфәтович бит инде безнең күп яктан да уңган һәм бик матур возможность бирә клипларын төшереп күрсәтергә халыкка. Бүгенге көндә ничә ел барышында менә Манзара күп кенә артистлар катнашты һәм быелгы премияга Зәйнәп Фәрхәдинова чакырылды. Казан егетләре һәм Салав Закиевич алабирса киләм дип әйттеләр. Без инде алабирса әкрен генә әзерләнәбез һәм матур гына узырга дип өметләнәбез. Рәхмәт. Сорауларга күчик. Кемнәрнең сораулары бар? Бер кешенеке дә. Сораулар булмаса, мин икенче сорам, сез уйлый башлаганда. Менә Ранис белән Илмир нәрсә өчен көрәшәчәк? Ранис белән Илмир безнең көрәшәчәк спонсор бүләге өчен акча, акчалата бүләк. Без аның суммасын әлегә әйтмибез. Бүләк чынында көрәшчеләргә җитәрлек. Аларның айлык зарплатасыннан бәлки азрак табылырга мөмкин, күбрәк табылырга мөмкин, асын чамаларбыз. Бер көндә. бүген безнең спорт төрләре арасында зур конкуренция, көндәшлек. Чөнки менә без 51 спорт без сарайын төзедек. Без сарайын. Аннан соң 263 безнең бассейныбыз бар, 2000-нан артык универсаль комплекслары, спорт комплекслары. Анда безнең хоккей, yüзү, анда баскетбол, волейбол уен төрләре белән шөгыльләнергә мөмкинлекләребез артты. Шуңа күрә татар көрәшенә яшьләрне тарту өчен авыллардан менә аларда шушындый батырлар, пәһлеваннар булып үсәр өчен аларны кызыксындыру йөзеннән дә эшенә бу бәйге. Аның әгәр дә читкәрәк китеп карасак, зур тирән мәгънә белән менә безнең инде бәлкем сүгәләрдә, тамашачылар да менә татар көрәшенә Сабантуйларда зур бүләкләр бирәсез дип. Сабантуй уза да китә, елга бер анда ничә көрәшче генә ала. Көрәшчеләр саны күп, безнең белән сөйнәбез. Бүтән көрәш төрләренә караганда күбрәк тә безнең килеп ярышларга катнашалар республика күләмендә. Чыгып басалар анда 460 көрәшче, бөтенесенә матур бер төрле формадан. Булар сау таза ир егетләр, алар шөгыльләнәләр буш вакытларында үзләренең сәламәтлеген ныгыталар. Алар менә һәр вакытта, чөнки ел дәврендә ярышларда катнашыр өчен көндәлек үзеңне физик нык формада тотарга кирәк. Режимны сакларга кирәк һәм башка мәшгульлекләр. Чөнки ул егетләр безнең абыйларыбыз, әтиләребез, дусларыбыз. Мин шуның өчен сөйнәм бигрәк тә. Аның теге билгеле инде аларның сәләтләреннән Россия чемпионнары, дөнья чемпионнары ясыйсы килә. Әмма ләкин безнең мәгънә татар көрәшенә тарту, сау сәламәт ир егетләр үстерү, аларның сәламәтлеген ныгыту, балаларны күбрәк тарту бу көрәш төренә. Чөнки ул бүтән спорт төрләренә караганда ул безнең өчсез дип әйтәсем килә. Анда барсовка булдымы, бер спорт костюмы булдымы, футболка, әйтик хоккейларда кебек андай кыйммәтле формалар, андый чыгымнар юк.
авыз жерінде зур зал да керек түгел, зур комплекс та керек түгел. Бұл күрәш біздің күрәш ушул яктан айырылып та тора. Ранис сорауларыңыз бар? Айя. Исәмесез, мен һәр ел төшерәм манзара, вот, ну, как фотограф, как хәбәрче. Мен ручай там ярыма. Вот. Ну, самое главное, мне кажется, что нужно добавить бы к этому всему вот прекрасному празднику, да, нужно добавить визуализацию. Вот на футболках, может быть, да, батерларно сделать такой, ну, вот видеоряд, да, что вот фотографии на футболках наших победителей. Самое главное, что здесь две составляющие, два фактора. Первый фактор, что это самая чистая борьба в мире на поясах. И это надо везде ставить вот этот лозунг, что она чистая, это поднять полотенцем и положить. Да? Это первый фактор. Второй фактор, это нужно баттерларно, вот прямо, я не знаю, очень высоко показать, визуализировать, чтобы девушкам нравилось там и так далее, да, чтобы вот этих ребят очень высоко поднимать у нас в Татарстане. Вот. Рахмат Бекзер, вот просто я говорю, как визуализацию надо бы добавить на футболке, может быть, еще какие-то атрибутику такую. Рахмат. Бұл тәқдимге. Яхшы, киңәшләрегезне исәптә тотабыз. Безнең әлбәттә эшләнә ул юнәлештә. Бәлки чыннан да күрсәтү тагында күбрәк күрсәтергә кирәктер. Кемдер кыйма ягында күрсәтә. Без Хәлил Хәмитович белән берлектә көрәшне милли төребезне үстерү өчен хәлебезне, көчебезне, мөмкинлекләребезне табып шуңа күрә әгәр дә андый киңәшләр, теләкләр булса, без һәр вакытта да ачык һәм һәр вакытта да милли төребезгә, халкыбызның үсешенә ниндидер республикабызны белән горурланырга мөмкинлек була икән, сездән дә, башка тамашачылардан да тәкъдим көтәбез. Һәр вакытта да без кабул итәргә әзер. Алла бирсә, тагын да шулай шул юнәлешне ныгытырбыз. Микрофон. Айдараны үзенчәлекле итү өчен Нилмәр Матур поезд һәр елны бирә. Мен күз алдына китерәм, инде Батыр өенә кайта, шу поездны күтәреп, семьясына, җилкәсенә асып, нинди гыррәти, нинди абый, нинди дус бу бит бәхет менә. Шуңа күрә аның үзенчәлекләре бар әзрәк, мәшәрә кирәк. Без һәр елны ул Айдар уйлап бирим, мин дә уйлап бирим, ул Айдар безнең һәрбер спорт ярышларына килә, төрле тамашаларга килә, оннан нәрсәне алып, татар көрәшенә кертергә, мин каядыр булса, бер чара булса, Айдарга зман әйтәм, Айдар киләле, менә монда яңа турнир бара, яңа бәйге, может, бәлкем шуннан нәрсәндер үзебезгә алырга дип, без һәр вакытта тәкъдим ачык. Дөрестән дә ул бездән тора. Менә без үзебезгә ошый торган әгәр дә продукт ясый алсак, менә шул файдалы, кызыклы, алдан ук кешеләр көтеп ала торган әйтеп. Менә быел татар җырына билетлар булмады бит. Менә татар җырына билетлар булмады, кеше алды, алдагы елны ярты зал гына иде. Менә бу безнең манзара бәйгесенә дә билетлар инде бер айдан алда сатылып бетсә, без күрәбез моңа кызыксыну зур икәнен. Айдар әйтеп китмәделәр, менә хәзер әйтеп китәр үзенчәлеге. Без ни өчен билет белән эшлибез, ниндидер акча җыю, ни өчен түгел. Әгәр дә бушка булгач кешедә кызыксыну да юк, бушка булгач кызык түгел ул дип. Андары без инде тамашачыларга менә ничә ел күбрәк йөрүчеләргә Айдар анда бүләкләр әзерләде, Айдар ул турыда әйтеп китерсең әле, андары җыелган фондтан кая киткән. Әйе, без теге билетлар исәбенә без бүләкләр алабыз, нәкъ менә тамашачыларга аларның күңелен күрү өчен дигән кебек. Бу манзара теге акча эшләү нитү чыганагы түгел, бу көрәшләрне барлау, тамашачыларны зурлау. Ләкин тагын мин көрәшләргә дә киңәшем бар. Без менә бүгенге көндә Хәлил Хәмитович мин генә теге аларны данлап күтәреп җыри алмыйбыз, үзләренә дә эшләргә кирәк. Ни өчен артистларны һаман да күбрәк карыйлар, чөнки алар үзләренә вкладывается. Көрәшләргә дә минем әлбәттә тәкъдимем бар. Теге без генә пиар машина буларак эшләргә авыр, ләкин барган да барга тырышабыз. Фондлар без әле быел тагын Хәлил Хәмитовичка әле әйтмәдем, ләкин быел безнең әле көрәш үсешенә зур өлеш керткән кешеләргә дә бүләкләр тапшырылачак. Андыйлар безнең хәйран еллар буе ярдәм итеп килгән кешеләр бар. Быел манзара яңалыклар ягыннан аеруча үзенчәлекле булачак. Шуңа күрә мин чакырып калам. Килегез, күрегез, журналистларга инде безнең һәр вакытта да ишек ачык. Бер нинди журналист диясең дә кирип китәсең, чөнки үзең журналист була торып, ниндидер
аккредитацияларын нелер ясап тормыйбыз без. Рәхим итегез, кунак булып китерсез, ял итерсез рәхәтләнеп, милли телебезнең үсешенә бер үзелешегезне калам белән сызып булса да китерсез. Һәм ни сәбәпле быел Акбарс та уза, әлек бит инде цирк та уза иде. Себәбе нәрсә? Без ел сайын бит форматларны үзгәртергә тырышабыз. Менә пирамидада узды, циркта узды. Циркта ничек уздырасы килде дип әйтик, Хәлхәмич белән без киңәшләштек тә, ул бит инде хыял, ничектер Иван Поддубныйлар, нинди зур көчле көрәшчеләр безнең көрәшкәннәр, нәкъ менә цирк аренасында тамашачылар зур заллар җыеп. Быел инде менә теге Акбарс көрәш сараенда уздыру, әзрәк теге ярыш форматында биреп карыйсы килә безнең спорт юнәлеше бит бу. Шуңа күрә киләчәктә карыйбыз, шулай площадкаларны, иң уңай площадкаларны эзлибез. Бүгенге көндә иң күп җыелганнары ул шушы көрәш сарайын үз итә, тамашачы циркны үз итә. Шуңа күрә шушы формат кысаларында без карыйбыз. Яхшы. Фәрит. Хәерле көн. Көрәшчеләргә күп акчалар түгеп шушындый чара оештырабыз дидегез. Мин моның белән килешәм. Һәм шул ук вакытта көрәшчеләрнең сезгә мөнәсәбәте дә төрлечә. Әйтик, соңгы бер ике манзара бәйгесендә шундый чиракка тарадык. Ике көрәшче хәлиткеч көрәшкә чыгудан баш тартты. Быел да шундый хәл булмасын өчен бер чара күрергә җыенмыйсызмы? Бәлки андый көрәшчене бөтенләй призсыз калдырырга кирәктер. Мин алдан ук әйтеп куйдым, Бойдар белән киңәшләштек. Көрәш башланыр алдыннан бөтен көрәшчеләрне раздевалкага безләрне үзем шәхсән Бойдар белән җыеп әйтәм, кемдә кем менә көрәшми, күтенә тибә-тибә куабыз инде варисына бурышта менә шуннан. Ничек каяга хакы була? Яшын Батырын түгел, без шуңа күрә теге акчаны бүлешеп, сөйләшү, бирешү булмасын өчен без көрәшчеләр белән алдан сөйләшәбез. Biz инде аны чакырганда вак әйттек. Алыш бириш булса килеп йөрмәгез. Без чын көрәш карыйсыбыз килә. Чөнки ул үткәргә телибез аны сәгать ярым 2 сәгать нәҗирләре белән концерт кыска гына, теге көне буе көрәшеп әйтмибез. Кискен матур көрәш. Анда теге бишәр схватка да юк. Иң күп анда көрәшкән көрәшчегә 3 тапкыр көрәшәсе була. Шуңа күрә менә безнең теләк тә шул, шундый. Егетләр белән сөйләшү шулай. Чөнки әгәр дә алар татар көрәшенә игътибар булсын дисәләр, алар матур көрәш күрсәтергә тиеш. Гадел тамашачы да килсен өчен, сез дә язсын өчен, киләчәктә акчалата бүләкләр дә бүтән ни булсын өчен, ул бездән генә түгел, алардан торганда алар аңларга тиеш. Күпләре аны аңлый, кемнәр аңламый инде, яңадан без менә көрәш башланыр алдыннан яңадан исеренә төшереп аңлатып китәбез. Мин беләм, кайбер көрәшчеләр инде үзенең теге көндәшенә җиңеләсен белә. Әмма ләкин анда теге бирешү, сөйләшү булмаячак бу бәйгедә. Алла бирсә. Шулай да ойлар, кемнәр көрәшәчәк, ниндирәк көрәшәләр, ниндирәк принцип белән сайлап алынды. Һәм менә Хәлихәм әйтеп китте, кайберәүләр инде башта тарта башлаган дигән. Баш менә ул акча бүлешергә ярамый дигәч, баш тартышта булмадымы Айдар? Куркып. Менә күрәбез инде, көрәшчеләр бит алар теге командный психология аларда, теге футбол, хоккейлардан да командный психология. Көрәшчеләр алар һәрберсе дә лидер, һәрберсе дә чемпион, һәрберсенә дә аерым теге русча әйтмешлек подход кирәк. Кайсы ярты сүздән дә теге бик зур гына гәүдәле булып та, күңеле бик нечкә булган көрәшчеләр дә бар. Шуңа күрә кайсына артык шалтыратмасаң да, үпкәләп сез мине чакырмыйсызмы әллә диергә мөмкин. Шуңа күрә монда спорт бездә шундый ук теге очраклылыкта кемдер авырып китергә может, кемдер җәрәхәт алырга мөмкин. Шуңа күрә бөтен бер келәмдә күренәчәк. Көрәшчеләр әйтәләр бит, келәм күрсәтә дип. Менә келәм күрсәтә инде кемнең кем икәнен. Көрәшчеләргә килгәндә безнең Лаиш көрәшчесе Салахов Радик, Теләче районы көрәшчесе Нургалиев Раил, Казан көрәшчесе Мусин Булат, Чаллы батыры безнең Гилязетдинов Ранис, Балташ батыры Самигуллин Радис, Кукмара батыры Давлетшин Ринат, Удмуртиядән безнең кунагыбыз Шабаев Илдар, Петрәштән Галиуллин Алмаз, Балташтан Рафиков Руслан, Сабадан Закиров Дюлюс,
Лаиш районынан Газизуллин Руслан һәм Хамитов Илдар безнең Ярчалудан, Ганитдинов Ришат безнең Минзәләй районынан. Менә Муса инде безнең авырып киткән Муса ул көрәштән менә килә алмый дип бүген хәбәр бирде. Калган көрәшчеләр иншаллах без киләр дип көтеп торабыз. Шулай ук без тагын ел саен бит инде менә журналистларның фикерен чиктер, хезмәттәшләрнең дип әйтик, зур гәүдәле көрәшчеләрне дә кертергә булдык. Ул 130-ның тигә гына чыккан көрәшчеләр бездә манзарада минем зур хыялым иде дип, әнә Рәнис үзе барында ук шалтыратып, тагын кайбер дуслар вакытында минем иң зур хыялым, миңа башка бер кирәкми, манзарада гына көрәшим әле дип килгән шушы әйтик Динар Гатиятов. Ул менә ничек мин үземне сезгә танытыйм дип, ул хәтта Фирдус Тямаев белән чыгып сәхнәгә дә җырлады. Без чакырасызмы мин популяр булсам дип. Менә шулай дип, менә шундый кешеләр кызык безгә. Көрәшләр бар әлбәттә, ләкин шоу форматында көрәшләр матур дип күрсәтә белсәләр, без һәр вакытта ачык һәм чакырабыз һәр вакытта да. Рәнис белән сез үзегезне таныту юнәлешендә нәрсә эшлисез? Социаль челтәрләр алып барасызмы? Җырларга Буенча алай эшләгәнем юк. Көрәшәбез, эшлибез. Әйбәтләп көрәшсәң, һәр җирдә таныйлар, аягына барма, син теләче егете бит әле дип. Лаешын көрәшсәм дә, теләчедән дип беләләр бөтенесе. Мин үзем дә горурланам, тошты мин теләченеке булуым белән. Безнең теләчедә аның һәр һәмишә әйтмешли, суы да икенче, анда көрәшчеләр дә икенче булып үсә, алар нык характерлы, җиңел үлмәс. Шулай тормыш мине алып барды, Лаишын хәзерге вакытта чыгыш ясыйм. Дөнья түгәрәк, бәлкем теләчешен дә көрәшербез киләчәктә, файдасы да булыр. Пока эшем Лаишта, дусларым көрәш, шуның өчен Лаишын чыгыш ясыйм хәзерге вакытта. Татар көрәше белән көрәшкән спортчылар, көрәшчеләр бик танылыклы булалар. Бәлкем инде ул Сабан туй белән билгеледер. Шуңа күрә көрәшләргә барган җирендә туры барып, туры кайтасы була инде. Бөтен җирдә күрәләр, таныйлар. Знаменитсу шуны бирә ул. Барган җиреңә туры барып, вакытында туры кайтасың инде шул. Килешеп сөйләшүләргә ничек карыйсыз, Рәнис? Сезгә тәкъдим иткәннәре булдымы? Әйткән, җиңеләм сиңа. Я җиңәм сиңа дип. Тәкъдим иткәннәре дөрес генә әйткәндә бар, әйтимме, ул слабыйрак көрәшчегә командасына чистага җиңелсә күбрәк минус очко китерә, Павалым җиңелсә очко күбрәк. Шул команда аркасында килеп баллап кына йөригәл дип бер-ике көрәшче килеп әйткәне бар, шундый вакытлар булды да. Командага килгәндә мин үзем командный кеше буларак, безнең теләчедә дә команда, лидер команда хәзерге вакытта без Лаишта да, Аллага шөкер, беренче урында барабыз. Шуңа күрә аңлыйм, каршыларына да барган вакыт була, үзем безнең командага кирәк булганда юк дип әйткән чаклар да күп булды. Шундый очракларга очраган бар. Манзарада ничек әйтәсез инде? Манзарада без бит ике генә көрәшче. Без Илмир белән күптәннән хыял бар, көрәшергә улдагым, әйдә кайчан көрәшәбез, кайчан Сабан туйда очраштык, но мин травма алган идем, шуңа күрә көрәшә алмадык. Менә бик зур рәхмәт Манзара премиясенә безнең иганәчеләребезгә, безгә шундый возможность биргәнне, шунда чыгып, матур итеп көрәш күрсәтергә дип уйлыйбыз. Кем җиңәчәк? Мин кеше кем көчле, кем әзрәк шул җиңәчәк инде. Без Аллага шөкер шөгыльләндек, яңа ел дип тормадык. Икесе көнне уже мин тренировкадайм. Мен хәзер Динар Каримуллин җитәкчелегендә шөгыльләнәм. Ул безне Илмирга каршы бик каты әзерләде. Нәрсә булыр? Самый главный травмалар гына булмасын, калган Алла бирсә җиңүләр булыр. Рәхмәт. Хәерле көн, Шәһри Казан Эльвира Шакирова. Сез менә музыка премиясе дидегез. Җырчыларга нинди бүләкләр булачак һәм ни өчен 3 кенә артист була? Безнең музыкаль премия ул безнең формат кысаларында
клиплар төшергән һәм тамашачыга үзен тәкъдим ителгән артистлар. Бу 3 артист, алар безнең төп кунакларыбыз, алар музыкаль премияның махсус кунаклары. Кубогы Манзараның премиясы өчен көч сынашачак. Быелгы көндә менә сайлап алынган артистлар арасында берсе Хамит Мәткәримов, аннан соң инде әллә качан инде эстрададан китеп, үзен хәзер танытырга теләгән Алмаз Гайфуллин, менә хәтерләсәгез, аның элек бик матур җырлары бар иде. Ул безнең Манзара премиясы нәрсә белән үзенчәлекле дип әйтик. Бар яшьләр өчен, бала чагалар өчен конкурслар, Болгар һәм TMTV премиялары бар. Менә шушы ике арадан узырга артистларга мөмкинлек юк иде. Манзара менә шу бушлыкны беренчедән тутырды, икенчедән яңа артистлар ачырга мөмкинлек бирде. Алар бүгенге көндә уңышлы итеп сәхнәдә чыгыш ясыйлар, телевизорлардан күрәбез, үзләре дә интервьюлар бирәләр. Без менә Манзара премиясында беренче тапкыр сәхнәне татып карадык дип. Моннан тыш көрәш ягыда Манзараның күп кенә инде ялга киттек дип уйлаган көрәшчеләрне яңадан келәмгә кайтарды. Руслан Рафиков инде күптән көрәштән киткән, ул әле аннан соң Манзарада катнашты да, Татарстанны Россиядә призлы калды. Дәүләтшин Ринат травмалар, җәрәхәтләр алу сәбәпле шулай күптән көрәштән киткән, Манзарада тагын рухланып, тагын көрәшә башлады. Шуңа күрә Манзара аурысаның биеклеккә өтү җырчы булсын, көрәшче булсын, шуңа күрә без үз юнәлешебезне сайладык һәм бергә алып барабыз. Җырчылар инде күбрәк сертификат форматында бүләкләнәләр. Узган елларда без 37 артист катнашкан чаклары булды. Бу ел инде хәзер бераз киметтек санын. Шуңа күрә Манзарада инде супер финалга чыккан артистлар гына, ул теге телевизордан күренгән, газетада популяр булган, соңгы менә шу ел ичендә үзләрен күрсәткән артистлар гына. Аннан соң әйтеп китәсем килә бүләкләргә килгәндә, быел премияга безнең әле Кыш бабай да киләчәк. Бүләкләр алып киләчәк. Шунда искәртеп узырга, балалар өчен теге быел балаларга да игътибар итәргә, һәрбер аудиторияның һәрбер яшь берәмлегендә капшап карыйсы килә. Көрәш бит ул без бик яратсак та, аны төрле юлларын, иң авыры аның төрле якларын белеп бетерү, аны чамалау, кайсы ягы көрәшкә кайда игътибар итәргә кирәк икән дип. Менә балаларга быел инде 1 сәгатьлек программа, анда уйнатылачак аларга конкурслар, шулай ук теге көн күреш җиһазлары бала-чагаларга Манзарада алып китсәләр, шулай ук бит бер истәлек. Безнең танылган көрәшчеләр белән автограф сессия, фото сессия, чемпион поясы белән һәм шушы кысаларда дип әйтик инде. Нашул юнәлешләргә күбрәк игътибар итәбез. Эльвира, сиңа тулырак җавап бирергә тырыштым. Сорау. Фәрит әйтсен. Тамашачы Илшат Идиятов белән Айдар Шәмәрдановның реванш очрашуын көтәп быел бу очрашу булыр микән? Синең әзерлек ничәгәдер? Мин һәрвакыт әзер. Миңа кем белән көрәшергә мөһим түгел. Павлик булса да, Равил булса да дигәндәй, көрәшү турында сүз бар, җиңү турында сүз бармы? Шуңа күрә күз күрер, әлегә әйтә алмыйм. Узган елларда безгә Америка менә интернетка куеп барам. Америкадан да быел күп кешеләр сәлам әйтеп кайта алмыйбыз инде. Быел башкачарак форматта ярдәм итәрбез дибрәк. Карыйлар, без көрәшсәк, Илшат белән бүләк өчен түгел. Чисто теге үзем сүз биргән өчен генә көрәшергә мөмкин. Әлегә әйтеп булмый. Бер сорау. Значит, узган гасырның 80нче елларында, 90нчы елларында да булды, Халил Хамидович. Сез беләсез, менә бу безнең Абсолют Батыр дигән турнир исем өчен көрәшәләр. Стадионда да булды ул теге халык. Менә соңгы вакытта шулай бер бетте. Менә бу Манзара турнирын күпмедер дәрәҗәдә менә шу Абсолют Батырны билгеләү дип әйтеп буламы, санап буламы? Без ул үтекәлә торган кысаларында Спартакиада, район арасында зур Спартакиада үтәдер, ул елны без аны быел кайтарырга дип планлаштырабыз. Менә безнең январь азагында иншаллах булачак. Җиңваклау коллегиясе, безнең министрлыгыбыз ул мәсьәләне шунда да күтәрәбез. Быел инде без Мамадыш районында авыл районнары арасында Спартакиада үткәрергә җыенабыз. Теге сельский авыл уеннарын үткәрергә җыенабыз. Һәм инде монда яңадан
менә шу спартакиаданы кайтарып, бәлкем ул үзәк стадионда булыр, шунда көрәш һәр районнарның батырларын бер үчәгенә куеп, шуны кайтарырга җыенабыз яңадан. Безнең инде спартакиада сайсында. Бу безнең шоуга мин районнардан гына түгел, менә Айдар белән без аны эшләп бетерә алмыйбыз. Аның бәлкем январь аягында булулар бәҗәйсезләр. Мин монда китерәсем килә инде бигрәк тә Үзбәкстанның көрәшчеләрен, Казакстан, Таҗикстан, безнең теге союздаш, сердәш илләрнең көрәшчеләрен китереп, аларны менә безнең көрәшчеләр белән көрәштереп, инде бүтән көрәшчеләрдән, ирекле көрәштән или самбо буенча танылган көрәшчеләрне безнең көрәш белән көрәшеп карасы килгәннәрен менә катнашып. Без аны үткәреп карадык, менә нидә Серек бинасында булды ул. Әмма ләкин безнең көрәшчеләр инде аерып тора, аермалык белән җиңәләр. Шуңа күрә без бу форматка кире әйләнеп кайттык, чөнки булар бу көрәшләр арасында кискен бара көрәш. Килгән көрәшчеләр үзләрен күрсәтә алмалар, таныта алмалар инде. Безнең бар бер Азәрбайҗан җегете, мин белүемчә, ул менә ул безнең көрәшкә җайлашкан бүтән илләрдән әле безнең көрәшләргә каршы тора, көндәшлек күрсәтә торган көрәшчеләр юк, кызганычка каршы. Нинди генә көрәшләр белән көрәшмәсәләр дә, татар көрәшчеләре җиңү яулыйлар зур өстенлек белән. Ә безгә инде кирәк кискен көрәш барсын, кызыклы. Хәлил Хәмитовичның сүзләрен дәвам итеп әйтәсе килә, менә чыннан да дөрес әйтә Хәлил Хәмитович. Кайсы гына көрәшче булмасын, әллә ничә тапкыр дөнья чемпионы булсын, без шалтыратабыз, әйдәгез без сезгә кагыйдәләрне җибәрәбез, сезгә әзерлек өчен чаклы вакыт кирәк. Җибәрәбез дә булар көрәшергә безнең көрәшчеләр белән курка. Безнең хәтта 20-леккә кергән көрәшчегә дә әле ул оттырырга мөмкин. Шуңа күрә безнең көрәш ул иң көчле, иң матур көрәшләрнең берсе. Әле башка җирләрдә нинди генә спорт төрендә катнашмасын, безнең көрәшләрдән шулай итеп куркып торалар икән. Демәк, әле татар халкы, көчле татар халкы яши, һәм безнең егетләребез дә үзләренең иң асыл көчле егетләр икән данлап торалар. Сергей Павликны чакырмыйсыңмы? Сергей Павликны бер юлы без чакырырга уйлаган идек. Ул 1 тонна пельмен диде. 1 тонна пельмен шутлап караган идек, хайран гына чыкты. Шуңа күрә бүгенге көндә Павликның үлчәү берәмлеге миңа калса безнең форматларга бик туры килеп бетмәскә мөмкин. Шоу форматында аннан кызыклырак көрәшчеләрне чакырырга булдык. Ник яңа йөзләр булсын манзарада, алар да шулай ук рухланып, жанланып китәләр. Шуңа күрә Павликны да чакырырга була. Ләкин Павликның бүгенге менә соңгы Россия чемпионатында караганнан соң әле мин әйтә алмасам бүгенге көндә ул бик матур көрәш күрсәтер дип. Шундыйрак фикер. Тамашачыларга бүләкләр турында менә әйтеп үттегез. Нинди бүләкләр була һәм иң зур бүләк нәрсә? Узган елны машина биргән идегез дип хәтерлим. Без ел сайын бүләк бирәбез. Менә Хәлил Хәмитович белән беренче тапкыр оештырганда циркта без иң теге тамашачыларга бик күп мөмкинлек биргән идек һәм тамашачыларны бик күп җыйдык. Анда утырырга урын юк иде. Без шутладык, анда 1600 кеше иде. 1900 урыннан 1600 кеше иде. Кайсы билет алып килгән, кайсы билет алмыйча килгән дигән дип әйтегез теге чакыру белән. Ләкин менә төрле тормыш, менә 20-нче елдан соң тормыш мәшәкатьләре, авырулар килеп чыкканнан соң, бераз гына теге кеше шикләнә башлады, нәкъ менә шундый масса күләм чараларны. Нинди генә дөнья күләмендәге бәйгеләрне карасаң да, тамашачы шикләнеп кенә килә хәзерге көндә. Шуңа күрә безнең ярты бәясен капларлык булса да, бүләкләрнең без машина уйнатадыр. Менә быел безнең күп чыгымнар китәчәк махсус операцияны мобилизованный егетләргә финанс ярдәмендә. Ул машина тамашачыга караганда сугыш кырында безнең тынычлык, ил тынычлыгы, көн тынычлыгы өчен сугышучы егетләргә китсә, без күбрәк файдалы булыр дип исәпләдек. Теге йорт җиһазы кирәк-яракларын әлбәттә уйнатабыз традициягә тугры калып, андый мөмкинлекләр булачак. Зур бүләк дип инә дә, дия дә бүләк, шуңа күрә чамалыйбыз. Узган еллардан теге ким булмас дип. Шундыйрак фикердә.
Извиняюсь, можно на русском вопрос? Конечно. Не было ли у вас мысли сделать из Манзары не ежегодное мероприятие, а серию турниров? Есть, ну, поскольку это, наверное, и заинтересованы в этом и спортсмены, потому что призовые выше на Манзаре, и турниров не хватает. И для поддержания публики, интереса публики тоже, наверное, это такая позитивная мера бы была. Если такие планы были, то что мешает их реализации? Может, какие-то финансовые вещи или календарь тяжело вписать? Очень уместный вопрос. Мы к этому идем. Действительно, хотели чуть-чуть формат борьбы поменять в клубном стиле. Вот вы правильно говорите, в такой формат каждый месяц с определенным призовым фондом выбирать всех спортсменов. Такая идея была. Мы его попробовали в том позапрошлом году. Ну, нам надо чуть-чуть по арендным вопросам решить именно вот клубный формат. Надо в массы выводить именно в креативном характере. Не только как национальный вид. Даже была задумка сделать Манзара стрит, там, Манзара найт, вечерняя Манзара. То есть такие форматы были. Мы к этому придем. Спасибо, что вы вот так чувствуете именно необходимость этого момента. К этому идем. Оно будет, дай бог, не только как соревнование, а как именно круглогодичный вид популяризации именно Манзары. Насчет того, что у нас турниров мало, я не согласен. У нас, начиная января, очень много соревнований, турниров. Наверное, вы знаете, информированы, что проходит здесь чемпионат Республики России, мира, а в каждом районе у них свои турниры еще, межрайонные турниры, Нижнекамские турниры, Азнакаево, Альмейский, очень много турниров. И тоже надо готовиться, многие вес гоняют. Потом, если мы серии сделаем, ну, они будем знать уже, какое состояние. Если один год, вот один раз наоборот, я думаю, заинтересован. Потому что один раз придут, второй раз опять те же борцы. Если на каждом этапе разные борцы, там финальные отдельно, я думаю, там зритель не придет. Вот, есть переживания. Я понимаю, когда игра есть, там результат неизвестен. А здесь борцы, они в течение года знают, кто кого. Вот пока не знаем, Ранис выиграет ли Ильмир, там здесь, конечно. Но в следующий раз, уже увидев один раз борьбу их, я в следующий раз могу я предполагать, кто из них выиграет уже в следующем туре. Это только зависит от состояния, кто тот день не заболел, а так вот по физическим формам это вот такое, конечно. Артур, вот я вам добавлю тоже, вот многие спрашивают, почему вы не обращаетесь к ставкам, то есть вот эти всякие беты. Даже организаторы этих ставок говорят, мы разоримся с вами. Вот. Потому что борцы это очень специфичный народ, нам даже иногда не нужно газета, телевидение. Пока здесь сказали, уже в другом конце уже все информированы. Поэтому это очень сильное содружество, и мы сами находимся в этом положении и щупаем, где, как мы можем выйти с более выгодным положением именно для развития борьбы. Идея была еще такая, что мы в формате онлайн, скажем так, хотели тренировать борца, не борца, вообще другого человека из народа, скажем так. Вот как человек из народа может повлиять на борьбу, пиар, то есть неизвестного борца вывести именно на чемпионатский уровень, на уровень мира. Вот что он из себя будет представлять. Такой как эксперимент. Вот такая идея была, конечно. Еще вопрос есть. Может ли Кареш, в вашем понимании, собирать площадки на 8, 10, 15 тысяч людей? Ну, что, допустим, дворец Единоборства Акбаш, там, наверное, 3000, да, мест трибун? Это моя мечта у Айдара, потому что вот мы иногда думаем, влияет ли призовой фонд на привлечение зрителей. Очень влияет. Если мы скажем, Батуров будет трехкомнатная квартира, да, скажет, вот будет борьба, вот трехкомнатная квартира. Я думаю, зрителей больше будет. Мы опробовали, что машина привлечет. Оказывается, не привлекает машина больно, потому что когда дешевые билеты ставишь, 100 рублей, один человек за 1010 билетов покупает. А когда дорогие, не всем доступно. Вот найти просто
Как привлечь зрителей дополнительнее, очень интересно. Но с другой стороны, для меня был уроком, и по сей день я и нахожу ответы, почему мы так не можем на борьбе кураж привлекать, как кулачные бои. Кулачные бои проходили, Дворец Наворс, Акбарс. Там 3000 зрителей было, еще 3000, наверное, хотели попасть. Билеты продавали по 10 тысяч рублей. Срок там спекулянта. А так 1000 рублей, 3000, 5000 стоили билеты. Скупили. То ли мы уже новое поколение, увидев по телевизору, нас тянет туда, мы хотим такие, наверное, драки, кровь, там, адреналин больше, наверное, я не знаю. Может, хотя у нас борьба динамичнее, очень зрелищнее. Кулачный бой это ММА? Да, кулачные бои. Нет, не ММА, еще именно кулачные бои были, отдельный счет. Да. Как? Вот Айдар ходил, я даже не ходил. Я не люблю, когда слишком. Хочется, вот Айдар сейчас скажет, это моя мечта, я уж об этом каждый раз думаю. У меня мечта, чтобы вот Таднев Тарина полностью заполнилась, еще хотя бы половина. Мечта не только в этом, даже Акбарса, когда Акбарс играет, один из топовых команд, лучшие игроки мира играют у нас в клубе. Сколько зрителей приезжает, туристы приезжают, гости. Вокруг Казани сколько городов, регионов. Ну, там должно столько, еще по улицам должны искать один час себе ближе, чтобы попасть. К сожалению, так. Может быть, от того, что у нас очень много команд мастеров, клуба очень много. Потому что, если наш календарь смотрим, мы более 2000 мероприятий проводим. Еженедельно проводится, наверное, 10 мероприятий спортивных. Все клубы играют, ведущие. Зритель, наверное, тоже выбирает, куда идти, куда ближе, от шаговой доступности и так далее, и так далее. А в других регионах то, что мы проводим в течение недели, в течение года проводит. В течение года у них проходит. Насыщенно. Но несмотря, я все равно недоволен той работой по привлечению зрителей. Сейчас вот мы начали городским спорткомитетом, например, проходит плавание. Мы приглашаем именно спортивных школ, тренерами, директором спортивных школ, завучем, чтобы они принимали опыт мастер-класс. В том ключе у нас в борьбе крэш пока Казани не так много занимающих. Да, любители, которые в свое время занимались в районных городах, проживают в Казани. Может, наверное, не хватает информационной донести до каждого. Сейчас я вот сам проверил, у меня тоже очень много борцов в списке, я персонально каждому отправляю. Из них, из моих отправленных 200 смс-ок, но 20 человек приходят, и мне говорят: Халил Хамид, спасибо, что напомнили, там, спасибо, пригласили. Хотя вроде мы информируем на наши соревнования, предстоящие в Манзаре, но не знает народ. Вот попробовали тоже площадки, телевидение мы тоже пробовали. Вот в этом году мы отдали рекламу ТМВ, тоже посмотрим. То есть каждый раз это прощупывание почвы, оно очень расходно. То есть мы, я считаю, с Халилом Хамидовичем, все-таки это первые корабли, ласточки, именно развитие крэш, именно в зрительском понимании и в поиске их вкусов. Вот одно самое, о чем я сказал, я в юности помню, первый раз машину поставили в стадионе, в центральном стадионе, афиши, поет Илхам Шакиров, там, да, написано прямо, я по сей день помню, хотя это было уже 30 лет тому назад уже было. Машины, как машины разыгрывают для меня борца, парни, это вообще машины. И все народ шли, я помню, как народ, толпа шел к стадиону из городов, районов. Я помню, сколько лет, 30 лет прошел, мне машину негде было парковать, там, мы родителям приехали, это просто что-то было. Это вообще немыслимо, машину борцу, там, это вот те времена, вот я первый раз в центральном, хотя и борьбы там не видно было, там середина далеко от трибуны, середина маленький, там борцы издалека, тем более вечером, уже стемнело уже. Но все шли туда смотреть главного батыра. Вот она, Адласави глубоко сидит, мне тоже глубоко. Форма меняется, конечно, менталитет меняется, мы меняемся. Но я надеюсь, вот раз наши коллеги здесь бизнес-онлайн есть, бизнес-онлайн много считает, я думаю, придут желающие. Можно вас попросить, извините,
что заставляя повториться, может быть, но в двух словах описать, почему стоит на Манзару вот в этом 14 января прийти. Что там ждет зрителя, какие поединки, какие там фишки, может быть, но в двух словах. Лучшие борцы не только Татарстана, мира отобрали сильнейших конкурентных борцов. Будет борьба, чисто борьба. То есть также можно сказать, что вот посмотрим тяжей, который по 160-180 килограмм весит, тоже один из форм подачи формат шоу именно борьбы. Мы ведь не соревнования, поэтому мы здесь экспериментируем, ищем форматы. Вот также Ранис Галимуллин, Ильмир Тухватуллин, они никогда не встречались, сколько им уже, почти по 30, кому-то больше может. Они в жизни ни разу еще не виделись, поэтому это будет тоже хайповая борьба. Для зрителей мы планируем также Дед Мороз будет их развлекать. То есть по всем фронтам попробуем поработать. Все покажет Мне потом. запомнился такой интересный момент после одной Манзары, и Айдару я сказал: Айдар, для нас пища есть. Первый год выиграл Раиль, второй раз Муса. Я говорю, сейчас мы вот будет конкуренция, все придут, кто выиграет в следующий раз, Муса ли Раиль ли. Потом, когда Раиль боролся уже за Высокогорский район, Муса за Тюлящинский, боролись, а Тюлящинские ребята и глава там все поддержали или там болели за Мусу. А Раиль, ну он не так сделал, конечно, а как он его раскрутил. Я, говорит, бросал специально, где голова сидел, прямо на ту сторону, говорит, бросал. Потом, говорит, судьи меня балл не дали, прямо судейский стол не бросил, бросал, говорит, соперник. Он не бросил, ну так совпало, он не ориентировался, и соперник чуть ногой коснулся судейский. Он его писал об этом так сладко, красиво, он его распространял по Инстаграму, все народ разошлись, всем это интересно было. Когда мы уходили по сетним Айдаром с мероприятия, вижу, кучковались там 4 человека, 5 человек, и обсуждает броски, кто выиграл. Вот там такой момент был. Она должна быть такой пищи, не должна хватать. Поэтому, Айдар, нам, говорит, нельзя по 3-4 часа бороться. Они, говорят, бороться должны резко, четко, динамично, мощно должна быть. Она не должна хватать. А не так вот наиться от этой борьбы и уставать. Для этого у нас есть соревнования, которые мы начинаем в 9 часов утра и до 7, до 8 каждый день, каждое соревнование на несколько коврах устаешь. Оно должно вот такой динамичный. Я хочу донести об этом от вашей имени борцам. Они показали ту борьбу, которую ожидаете в. Но здесь есть интрига. Борцы вроде уверены в своей победе, но здесь проходит первый раунд, там 2 минуты. Кто там ведет, тому дополнительный балл. Второй там, еще дополнительный 30 секунд. Поэтому чаша весов может перейти к другому борцу. Подустать, и тогда не хватает. Поэтому есть здесь интрига внутри борьбы еще схватки. Оно не типичнее, не обычнее, как мы проводим его на чемпионате Республики и России. Оно отличается внутри. Его чувствовать будут борцы и судьи. Поэтому оно даст, наверное, дополнительный толчок, что борьба должна быть очень динамичной. Мы на это рассчитываем. Все на это. Но мне сказали, что вот один борец может выиграть, но он не должен выиграть, потому что сильнее этого борца есть. Если он борец выиграет, значит, все, мы Айдаром плохо работаем. Вот потом Айдару я скажу, пока никому не скажу. Я слышал такую легенду, если он будет, все, битте. Я больше не приду сюда, точно. Больше меня здесь не видите. Больше здесь. Если этот борец выиграет, я больше сюда не приду, ногой не наступлю. Он достойный борец, он сильный борец, но пока по рейтингу он, наверное, 5-й место занимает. 4-й, может, 5-й, но тоже жребий, подход, но я сразу чувствовать буду это. Вы, может, не почувствуете, я точно почувствую. Мы хотели ему тоже предложить спонсорский поединок, но он говорит, я хочу чемпионский пояс.
Поговорим. Келешкен. Мы не о том же, наверное. Для людей, я имею в виду то, что чемпионский пояс для них важнее, нежели денег. Сіз сөйлесіп қойған енді. Эй. Бір сұрау бар еді, міне бір елні қызықсындыру форматында сумо күрәші болған еді бейт. Міне Саха Якутия халқының бит қызық хапсағай күрәші бар. Шуны нешектір кірту yok mu шоу формасында? Шундай тәқдим болса сізге. Біз ойлағанық, мына сумо Татарстанда Хәлхәмитовичнің тәқдиме білән ол Манзара премиясында башланды. Маңарчалы суманы Татарстанда көргәннәр юк ие. Анда баласы да, улысы да, бөтенесе дә чыгып, эткәләшеп, чыгып кайтып киттеләр. Уйлап бетербез, безнең көрәшчеләр, ниләр алар бит инде шулай ук үзләрен күрсәтәселәр икән, карарбыз. Без Манзара кысасында әлегә көрәш форматында эшлибез. Шулай ук әйтеп узам, Хәлхәмитович, bizim әле фильм төшерелә, Раил белән Мусаның теге борьба века дип җырталар бит инде, менә аларның көрәше чыннан да борьба века иде. Яңа гасыр батырлары дип аталган фильм, аны инде төшерә башладык. Һәм Манзара премиясында тагын тамашачылар белән аларны эләктереп, үсешен күрсәтергә исәбе нәкъ менә тулы метрлы фильмга нигез рәвешендә. Менә 3-нче сериясына yok әле, Муса yok. Муса булса 3-нче сериясендә булыр иде. Менә бу кисә Манзарага икесе бергә эләккән булса, Муса менә катнаша алмый диләр, шуңа күрә үзем чыгып карармын, сөйләшеп ягына. Мин китарылдан тагын бер фикер әйтәм, Айдар, менә бу у меня мысль, идея появилась сходу, вот как Артур задал вопрос. Надо приглашать нам журналистов. В этом году, по-моему, тоже собрали. За чашкой чаем надо от них ждать предложений, потому что обратная связь через них узнать, может быть, активный болельщик, что они хотят, что было. Вот когда мне задают вопрос, почему мало зрителей, вот должен полный быть дворец единоборств, полный битком. Что там? 2000 человек. Ну, с районов, да, мы будем сейчас, приглашение отправили главы администрации, чтобы они направляли своих борцов. Я еще по своей линии, я переговоры всеми председателями спорткомитетами ближайших районов, где борьба культуры, чтобы они обеспечили транспортом, чтобы юношей отправили к нам посмотреть борцов. И здесь зависит от районов активности, потому что их батыры районов для них честь должна. Вот я всегда могу пример привести Рустама Валерьевича Калимуллина, глава Высокоорского района. Он всегда направлял своих там воспитанников спортивных школ транспарантами. Из района представители приехали, радио местные, каналы телевидения местные, пишущие пресса, все они приходили и освещали батыров. Это тоже нужен обратная связь в этом направлении. Еще раз всем большое спасибо. Ждем вас 14 числа. 13 часов вы уже не попадете, поэтому пораньше приходите. К 12 часам там фотографироваться с борцами, с поясом, к Шбабаем пообщаться и так далее, и так далее. Добро пожаловать в дворец единоборств Акбарс 14 января к 12:30 часам. До встречи, до свидания. Рахмат, Маргаза.